Саба муниципаль район советы каршындагы яшьләр парламенты яңа оешкан составта беренче утырышын үткәрде. Бу хакта алдагы сюжетта. Балалар иҗат үзәгенең актлар залы районыбызның иң актив яшьләрен җыйган. Биредә нәкъ менә бүген яшьләр парламентының тәүге киңәшмәсе уза. Парламент һәрбер авыл җирлегеннән лидер яшьләрне берләштерә. Бүгенге утырышта инде без шушы яшьләр парламентының җитәкчесен сайлыйбыз дип әйтергә кирәк. Анда беренче комиссия билгелибез. Шушы комиссияларның җитәкчеләрен сөйләп куясы була, җаваплы секретарьны һәм башка мәсьәләләр алда. Яшьләр парламентының төп бурычы дип әйтик инде, шушы Саба районындагы булган яшьләрнең проблемасын район дәрәҗәсендәге җитәкчеләргә җиткерү. Инде ул республика күләм шешелеш сорый икән. Дәүләт совет тарафына җиткерүдә каралган дип әйтергә кирәк. Эрик Рамазанович бүгенге көндә актуаль проблемаларының берсе булган Соба яшьләр үзәгенең булмавына да бик нык борчыла. Бүгенгесе көнгә килгәндә инде безнең Собабызда актуаль проблема ул яшьләр үзәге җитми дип сөйләшәбез инде без. Яшьләр дә бер тавыштан шуны әйтәләр. Инде менә район башлыгы тарафыннан без участок җир карадык дияргә кирәк, бер иске здание карадык. Менә шуны инде республика программасына кирип алдагы елларда яшьләр таләпләренә туры килә торган итеп, көн таләпләренә туры килә торган итеп ясарга планыбыз бар. Ул булыр инде 21нче ел булырмы, 22нче еллар башы булырмы, пока төгәл срокларын әйтеп булмый. Менә алда шундый актуаль эшләр тора дип әйтергә кирәк. Әйе, бу киңәшмә һәр яшь иптәшнең бик актив булуын, көндәлек тормышта төрле проблемаларны күтәреп, аларның шешелешен таба алуын һәм кирәк икән район советы депутатларына да тәкъдим итә белүен таләп итә. Бүгенге көндә яшьләр сәясәтен үстерүдә нинди мөмкинлекләр тудырылган соң? Безнең чыннан да яшьләргә шактый күп мөмкинлек тудырылган. Ул инде безнең парламентта 18-35 булса, яшьләр дигән категория 14 яшьтән башлана. Мәктәптән алып безнең алар төрле чараларда катнашалар. Шулай ук физкультура һәм спорт чаралары без аларга даим үткәреп торабыз. Волонтерлык движениеларына үзеңнең теләгеңне белдереп кирип катнашып, анда эш алып барырга була. КВН хәрәкәте бара һәм башкалар. Шушы ук безнең яшьләребез менә бу пандемия вакытында өлкән буын вәкилләренә бик актив булыштылар. Утырышның көн тәртибе буенча 40 кешене берләштергән парламент рәисе сайланды. Бу вазифага быел кабат Айнур Хәлиев кандидатурасы тәкъдим ителде һәм яшьләр арасында бер тавыштан хупланды. Айнур Хәлиевнең бу эштә әзме-күпме инде тәҗрибәсе бар. Узган елда яшьләр аны үзләренең лидерлары итеп сайлаганнар иде. Бу безнең Үтнә район советы депутатлары каршында яшьләр мәнфәгатен безнең иң мөһиме яклап чыгу. Яшьләр турында закон канунны кабул иткән вакытта безнең инде шушы яшьләр мәнфәгатен шулай ук үзебезнең шушы депутатларга җиткерү һәм үзебезнең яшьләр турында менә яшьләрне шушы җитәкчеләр каршында урышетмешли поддержать аларны инде дөрес юнәлеш бирү яшьләрнең фикерен өстә калдыру безнең тора. Сез бу эштә иң мөһим мәсьәлә ни дип саныйсыз? Әлбәттә безнең менә инде федераль законга тиздән инде үзгәреш керә, үзгәреш түгел яңа закон кабул ителә дип көтелә. Иң мөһиме шушы инде безнең һәм инде 2021 елга республика бюджетын формалаштырганда бездән дә яшьләрдән дә фикерләр сорыйлар. Без инде шушы законга һәм инде шушы төзәтмәләргә, шушы бюджетны кабул иткән вакытта без үзебезнең яшьләр мәнфәгатен яклап, үзебезнең фикерләрне әлбәттә әйтәчәкбез. Айнур Хәлиевнең урынбасары итеп Шәмәрдәннең яшьлек үзәгеннән Альберт Вәлиев, Тимершык авыл җирлегеннән Алина Гарифуллиналар сайланды. Комиссияләр төзелде. Мәгариф комиссиясына Антон Никифоров, мәдәният буенча комиссияга Әдилә Хәбибуллина, авыл хуҗалыгы буенча Марат Бахманов, техник үсеш буенча Марат Захидуллин, спорт һәм туризм буенча комиссияләргә Марат Кәримовлар җитәкчелек итәчәк. Парламент үзенең эшен башлап җибәрде. Яшьлек дәрте белән янып киеп үз мәнфәгатьләрен үзләре шишә торган яшьләр булганда, аның гомере озын булыр. Яшьләр парламенты оештырылган
1 ел булды. Быел инде 2нче ел Алла бирсә исән сау эшләр дип торабыз. Былтыр да шушы эшне башлап җибәргән идек. Ул матур гына үз кысаларында эшләп барды. Төрле чараларда яшьләр актив катнашты. Без экологик проектта катнаштык. Районыбыз үткәргән төрле чараларда яшьләр парламенты әгъзалары үзләрен актив катнаштылар, күрсәттеләр. Шулай ук Рәис Нургалиевич белән очрашуларда да катнаштык. Бу эш үзенең эшчәнлеген яхшы якка аклады дип саныйм. Быел да шулай булыр дип уйлыйм. Утырышыбызның төп максаты районыбызда булган яшьләрне төрле өлкәләргә, юнәлешләргә бүлеп, ул юнәлештә эшләүне дәвам итү. Юнәлешләр ул мәгариф, сәнгать, спорт яклары. Ул якта үзен бик актив күрсәткән, районыбызга игелек күрсәтә алган, яхшы якканы үзгәртә алатылган кешеләр белән бу парламент тагы да алга китер, яхшы якка үсер дип үмитләнеп калам. Мин үзем булай мәгариф өлкәсендә тора идем, әгъзасы булып тора идем. Безнең мәгариф өлкәсендә үзебезнең дә үсешләребез бар. Булган төрле бәйгеләрдә безнең яклаган проектлар җиңеп чыктылар. Шуңа күрә бу алга таба да шулай булыр дип үмитләнеп калабыз. Яшел хыялым.